hürmetli tamaşaçılar. Huzur TV'da hayırlı saatte tapşırığı. Sizni min гадәттәгечә Резидә Сәләхова сәламлыйм. Бүген студияда 2 Сәләхова кадерле дуслар. Бүген бездә кунакта журналист, мөхәррир, туйлар, никахлар, мәҗлесләр алып баручы Эльмира Сәләхова. Ассаламу алейкум, Эльмира. Хәерле көн, исәнмесез. Сез мин кавыштырган парлар беркайчан да аерылмый дип тәкърарлыйсыз. Бу чыннан да шулаймы? Бу чыннан да шулай, чөнки минем мәҗлесләр алып бару тәҗрибәм инде быел 16 ел, менә төгәл 16 ел август айында булды, 17 августта 16 ел тулды. Һәм мин кавыштырган парлар аерылмый дип әйтергә минем тулы хукукым бардыр дип уйлыйм, чөнки шактый гына парларны мин теркәп тә барам күбесен, күзәтеп тә барам интернет челтәрләрендә. Алар инде шундый матур итеп өйләнешеп, гаилә корып, балалар тудырып, йортлар салып яшиләр. Шуңа күрә мин аларны күргәч бик сөенәм инде һәм еш кына минем бәхетле парларым дип атыйм. Менә мин кавыштырган парлар арасында алда әйтеп уздым бит инде матур итеп яшәүче гаиләләр бик күп инде. Инде менә иң беренче кавыштырган парның баласына быел 15 яшь тулды август айында. Мин инде бик өметләнәм, бәлки шушы бала кияүгә чыкса, мине чакырса, бик теләп икенче кругка китеп шулай уздырырга бәлки насип булыр әле. Менә шуңа бу инде уйдырма түгел, уйлап чыгарылган әйбер түгел, чыннан да чынбарлык. Дәлил, шуңа күрә 16 ел өйләнешкәннәрне әти-әнисенә, кызларына менә 15 яшь Вилия исемле кызга 15 яшь тулды. Субханалла, бик күңелле факт бит бу. Бик күңелле. Шуңа Динапа Латипова әйтәдер бит, без инде үзебез өйләнештергән парларның хәзер балаларын кавыштырабыз дип. Минем яшем яшь булуына карамастан, менә шундый 15 ел яшь тулган бала булу миңа бик зур горурлык. Әгәр дә инде кабат чакыралар икән, мин бик теләп аларның балаларының да туйларын, юбилейларын уздырырга әзермен. Бәбишәйләрен. Насыйп етсен, Алла бирсә. Никах оештыруны сезнең өчен нидән гыйбарәт? Аның бит ниндидер үзенең тәртипләре бардыр, шулай бит. Монда инде менә сез сценарий яздым да, менә мин сезгә шулай тәкъдим итәм генә дисезме, әллә инде аларның уй теләкләрен дә кабул итәсезме һәрвакыт? Юк, иң беренче эшне башлыйбыз әлбәттә инде шалтыратып килешүдән. Алар инде бәяләренә, тамадага риза булалар икән, чакыралар. Мин һәрвакыт үземнең парларым белән алдан күрешәм. Гадәттә никах туйларга инде берничә ай алдан шалтыратып сырыйлар инде юбилейлар гына иртәрәк булырга мөмкин. Алар белән алдан күрешәбез. Бернинди сценарий тәкъдим итмим, башта үзләрен тыңлыйм. Аннары гына үземнең мәҗлесләрнең төп менә берничек тә һәр никахта уздырыла торган сценарийны тәкъдим итәм. Аннары инде кунакларга карап, парларга карап, аларның яшенә карап, чөнки мин өйләндергән парлар арасында 20 яшьтән алып 60 яшькә хәтле парлар бар. Шәхсән менә шу хәтта 60-ны да узып киткән парларны үземнең туган ягым Башкортстанның Яңа районында кавыштырырга туры килде. Шуңа күрә гаилә корырга беркайчан да соң түгел, алар белән кавышкач, алар белән күрешкәч, мин инде үземнең бөтен никах буенча һәр нәрсәннән җибенә кадәр сөйләшәбез инде. Дини йолаларга да нигезләнәсезме? Әлбәттә, дини йолаларга нигезләнәбез. Мин бит инде менә ул яктан бәхетле дип саныйм үземне. Мин Башкортстан кызы бит инде тумышым белән, шуңа күрә ул якта безнең бераз гына үзгәрәк уза мәҗлесләр, туйлар, никахлар дип әйтик инде. Татарстан инде ул башка төрле, бәлки бераз алгарак та киткәндер менә бу әйбер буенча, чөнки монда артистлар бик күп чакыралар бит инде мәҗлесләргә, туйларга, юбилейларга. Анда инде бераз тыйнаграк дип әйтәсе килә, анда күбрәк йолалар. Шуңа күрә һәр якның үз йоласы, үз үзенчәлеге, шуңа таянып эш итәбез инде гадәттә. Мәсәлән, бездә булмаган нинди йола бар Башкортстанда? Башкортстанда шәкшәк менә бездә бар инде, шәкшәк, зур шәкшәкне туйларда инде гадәттә һәрбер кунак алып киләләр, ул авыз итеп карый һәм акчасын сала. Безнең якта шәкшәкне менә туш дип атыйлар. Туш котлату күренеше инде бу. Анда нинди акча саласың? Шул конвертта алып килгән бүләген саламы? Юк, бу яңадан менә бу якларда бит инде ползункига акча җыялар балаларга кияү белән кәләшкә. Менә шундый гайбер бер хатын-кыз шәкшәкне тота, аның янәшәсендә икенче хатын-кыз патнос тота. Бер кул белән шәкшәкне алып каба да, икенче кулы белән икенче патноска акчасын сала. Нинди купюра салу мөһим түгел. Юк. 5 сум салырга да ярый, 1000 сум салырга да. Акча салмыйлар инде. 50 сум, 100 сум, кемдер 1000 сум куйганнар бар. Бу инде теге кунакларның ни кадәр дәрәҗәдә юмарт икәнлегенә карый инде монда. Ползункияларда да бармы соң? Бездә генәме? Ползункияларда да бар, аларда да бар. Ләкин инде ползунки инде икенче төрле
рәвешенрәк башкарылганда, я коляска рәвешендә эшләнеп, шундыйрак инде. Алып баручы бәйрәмгә әзерләнүнең кайсы стадиясында килеп кушыла ул? Мин уйлыйм, алып баручы ир белә, булачак егет белә хатын кыз кавышырга теләгәч, шундук алар инде иң беренче чиратта алып баручыга мөрәҗәгать итәләрдер дип уйлыйм. Чынлап та шулай, чөнки аларның туйларының билгеле датасыннан күреп мин шуны аңлыйм. Һәм инде мәҗлеснең бит инде 70%, мин һәр вакыт әйтәм, 70% күңелле узуы мәҗлеснең ул тамададан тора, 30% гына кунаклардан. Алар актив булсалар инде ул икеләтә күңелле мәҗлес. Ләкин шуңа күрә туй мәҗлесенә яисә никах мәҗлесенә әзерләнгәндә парлар инде алдан килешеп куялар һәм инде без инде бергә бер дулкынга мәшәй кирип эшлибез инде алар белән. Димәк инде алар башта кафе, ресторан тапканчы, иң мөһиме алып баручыны. Чөнки туйлар айы бит инде җәй айлары бик тә кызу, даталар буш булмаска мөмкин. Шуңа күрә алар иң беренче шуны инде алар инде сорарга мөмкиннәр, ниндирәк оператор, ниндирәк видеога, фотога төшерүчене киңәш итәсез, нинди ресторанны киңәш итәсез. Мин инде үзем булган ризыкларын сайлап караган рестораннар, кафеларны тәкъдим итәргә тырышам инде. Үзегезнең инде таныш оператор, фотографларыгыз бар. Алар бар, без бөтен бергә эшлибез. Шуңа күрә менә шул. Никах тантаналарын һәм башка бәйрәмнәрне оештыручыларны, алып баручыларны, аларны бәйрәм менеджеры дип әйтергә буламы? Мөмкиндер, чөнки әйтәм бит, тамада инде ул шактый эштә катнаша. Ул мәсәлән 6 сәгатьлек мәҗлисне генә алып барып калмый, әлбәттә пәрдә арты дигән әйбер бар. Әзерләнәсең, киңәшәсең, шалтыратышасың, кат-кат очрашырган вакытларда була. Бу инде мәҗлеснең катлаулылыгыннан чыгып хәл ителә инде. Шуңа күрә менеджеры дип әйтү заманасы инде ул да, ләкин алып баручының роле зур дип уйлыйм мин мәҗлестә. Гадәттә сезгә ничә ай алдан шалтыраталар? 3 ай алдан, туйларга 3 ай алдан шалтыраталар. 3 ай алдан, ярты елда булырга мөмкин. Ну, ансы инде бик дөрестер дип санамыйм мин, чөнки ярты ел бит инде бик күп вакыт. Шуңа күрә кайбер тамадаларны бит 1 ел алдан да бронь ясап куялар дип сөйлиләр. Минем мисалымда андый әйбер юк. Аннарысын беләсезме? Мин бер кашында рекламага эшләмим. Бер кайда да үземнең социаль челтәрләрдән кала афишировать иткәнем юк. Мине гадәттә менә шул сарафан радио диләр бит, шуның буенча эзләп табалар. Кат-кат бер мәҗлес, бер гаиләдә берничә тапкырда булырга туры килә. Андый очракта программаны күпмедер үзгәртергә туры килә. Алар әйтәләр инде, безнең бит кунаклар төрле булырга мөмкин. Туйларда бит инде бу як нәсел күрде, ул як күрмәде. Ну, барыбер да мин инде изләнәм. Бу миңа, конечно, катлаулык тудыра, әлбәттә. Зәнәсең бер төрле буласы килми. Ну, тырышам инде, чөнки теге бәйрәмнәрне, мәҗлесләрне бит инде гел бер төрле генә алып барып булмый. Ул быел булган әйбер киләсе елга төшеп кала, мәсәлән, ел сайын берничә яңа әйбер кертергә тырышам мин программага. Димәк, 16 ел элек эшләгән сценарийлар бүген инде бер эшкә туры килми. Вообще бер нәрсә дә юк, җырдан башка. Җырлар да үзгә, мин бит үзем җырлыйм да. Шуңа күрә теге җырлау гына калды дип әйтәсе килә. Җырлар да уша алышына. Гомумән никахның ниндидер кануннары үзгәрде микән теге вакыт белән бу вакытны чагыштырсак? Әлбәттә үзгәрде, урыны үзгәрде. Беренчедән, элек бит инде өйдә кыз ягында уза торган иде никахлар. Хәзер инде, ну, безнең Башкортстан ягында әле ул саклана. Юк, бездә дә бар бит инде андыйлар өйдә үткәрүчеләр. Без шәхсән безнең никахта, безнең өйдә үтте. Үземнеке дә өйдә узды. Аннары безнең якта күбрәк мәчеттә уздыралар никахны. Менә Татарстанда бит инде ресторанда. Хәзер менә соңгы 1-2 елда ул айруча да ничек дип әйтим, модага кирип китте диемме соң инде. Ничектер яшьләр хәтта туй уздырмыйча, менә шу никах мәҗлесен туй шикелле иттереп уздыралар. Киемнәр бик нык алышынды, 2 ел элекке булган киемнәр хәзер бөтенләй башка төрле. Шуңа бу ресторанга күчү, бу мәҗлесләрнең нәрсә белән бәйле микән? Бу ата-ананың мәшәкатьтән арындыру. Ну, аның ул бит инде төрле яклы фикерләр күп инде. Каршы фикерләр дә бар, уңай ягы да бар. Аның инде әти-әни өчен уңай ягыдыр беренче чиратта. Алар инде әзергә килеп утыралар. Аларның шушы никахны башыннан ахырына хәтле карау, күзәтү мөмкинлеге бар. Менә акчаң гына булсын. Акчаң гына булсын, иң уңай ягы. Тискәре ягы, бәлки теге мәсәлән, никахта бит инде килен төшерү, мендәргә бастыру да бар бит әле. Кияү ягына безнең якта мәсәлән. Менә алар үтәлми инде, дип әйтәсе килә инде. Шул туйларда да үтәлми инде. Рестораннарда бастырмыйлармы мендәргә? Юк.
Минем мисалымда бастырганнары юк. Туйда бар, никахта юк. Менә кайбер никах мәҗлесләрендә муллалар никах укыганнан соң бит инде никахның мәҗлес икенче өлешенә дә кирип утыралар. Менә ул вакытта алып баручылар әйткәне бар инде уңайсыз дип. Мин бик уңайсыз ягын күрмим, чөнки минем бер хәйләкәр ягым бар. Мәсәлән, мин журналист буларак Татарстандагы мөфтиләрнең, мөфтиләр түгел, муллаларның күбесен беләбез бит, хәзрәтләрне дип әйтик инде. Аралашканда бар. Үзем белмәгән хәзрәтләр белән мин алдан сөйләшәм. Әгәр дә беләм икән бу хәзрәтнең, мулланың никах мәҗлесендә утырачагын, алдан сөйләшәм, аның тел төбен беләм, ул нәрсә тели, нәрсә ошамый мәҗлестә аңа. Менә ул әйберләрне инде төшереп калдырабыз ошамаган якларын. Җаваплырак, икеләтә җаваплырак, әгәр дә хәзрәт утырса мәҗлестә, икеләтә җаваплырак һәм сүзне инде үлчәбрәк, чамалабрак сөйлисең. Илмир ханым, без сөйләшүебезне дәвам итәрбез, әлегә даими сәхифәбезгә тукталыйк әле. Безнең бүгенге көндә шундый бер гадәт китте, мода дип әйтергә кирәк. Никахларын күбрәк мәчетләрдә укый башладылар. Мәчеттә укырга ярамый дигән нәрсә юк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям үзе моны хуплыйдыр иде. Әмма безнең татар халкыбызда шундый бер гадәт дигән нәрсә бар бит инде. Горыф гадәт, күркәм горыф гадәт. Кызның өендә никах уку. Менә бу горыф гадәтне күтәрсәк яхшырак булыр. Бүгенге көндә әлбәттә мәчетләр тезелеп килә, бер мәчетләр берсеннән берсе матур, берсеннән берсе гүзәл, әлбәттә кешеләрнең шушында укытасылары килә, әлбәттә бәрәкәт күбрәк сүздә юк. Әмма менә бу горыф гадәтне дә югалтмаска кирәк. Бу үзенә күрә бер җылылык яклары, нурлы, бер матур итеп өеңдә үткәрү, ул менә безгә инде бер шушы әби байларыбызның горыф гадәтләрен кайтара алдык дигән горурлык белән яшыяларбыз. Менә мин кайчандыр кияүгә чыкканда яки өйләнгәндә, өйдә, кызның өендә яки минем өйдә кыз кеше горурланып никахын укыдык дип әйтә ала. Иң мөһиме исраф кылмаска кирәк, күп итеп. Әгәр дә кешенең никах зур итеп никах үткәрерлек акчасы юк икән, исраф кылмаска кирәк, әҗәтләргә кермәскә кирәк. Мәчетләргә үткәргәндә дә күп итеп исраф кылалар, әҗәтләргә керәләр. Вай мулласынадан да күп итеп бирергә кирәк бит, кирәкми. Мулла әгәр дә үзе сорый икән акчасын, миңа шуның кадәр кирәк дип, бу дөрес түгел. Бирәләр икән, әлхәмдүлилләh. Бирмиләр икән дә, әлхәмдүлилләh дип әйтергә тиеш. Никах ул дини йола, ул сәүдә түгел. Ул базарда укыла торган нәрсә түгел. Ул мәчеттә Аллаһ йортында укыла торган нәрсә түгел. Бирәләр икән, Аллаһка шөкер дип аласың, мәчетеңә файдалансың, үзеңә файдалансың синең өчен. Әмма сорарга хакың юк. Икенче мәсьәләдә кемнәрне чакырырга кирәк дип сорыйлар бездән. Бөтен туганнарыгызны чакырыгыз. Нинди туганнар бар, бөтенесен чакырыгыз. Урын бар икән, ризыгыгыз бар икән, мөмкинчелек бар икән, чакырыгыз. Һәм инде никахта иң мөһиме шахид булырга тиеш. 2 шахид, ирләр. Әлбәттә кияү белән кәләш тә инде. Алар булмаса бит инде никах булмый. Хәл бүгенге көндә шундый теге мода киткән, интернет аркылы никах укыйбыз дип. Бу никах батыл, хаклы түгел. Мөмкин түгел, андый никах укылмый, ул никахның шунда ук юк дип әйтә алабыз. Никах дөрес түгел дип әйтә алабыз. Мулласы да булырга тиеш инде. Мулласы утырды, шахидләре бар, кияү белән кәләш килде, әти, әнисе килде. Иң мөһим монда кызның әтисе яки абыйсы вали булала. Яки әнисенең яки әтисе тарафыннан булган абыйсы булала инде. Дядя диләр инде русча. Алар рөхсәт бирергә тиешләр. Алардан рөхсәт алырга кирәк. Әтисе исән икән, әтисеннән сорыйсың, фәлән, улы фәлән, сез фәлән кызыгызны кияүгә бирергә әзерме?
фатихағызны бересің. Әгер де ул тұрып, әйе фатиханы берем деп әйту белән, никахның яртысы укылды дигәнне аңлата инде. Һәм инде җегет ягыннан әти-әнисеннән сорыйсың инде, былай гына, мәҗбүр түгел, былай гына сорыйсың. Фатиха өчен генә түгел, бәрәкәт өчен сорыйсың. Әти-әнисе анда да бездә фатихабызны бирәбез дип куйсалар, тагын да күркәмрәк була бит инде. Ике яктан да фатихасын бирделәр. Мулла хәзрәт шаһидләрдән сорый. Менә сез шаһид буласыз, сез шаһидләр әлбәттә мөселман булырга тиеш, икесе дә мөселман булырга тиеш. Икесе дә намазлы булсалар, тагын да хәерлерәк. Һәм шушы шаһидләргә дә сораулар булачак, кайбер сораулар. Һәм инде кыз белән җегеткә мөһим сораулар биреләчәк. Риза булып бардыңмы, риза булып алдыңмы? Менә шушы ике сорауга җавап биргәннән соң алар риза булып бардым, риза булып алдым дип, шаһидләр без ишеттек дип тасдиқлагач, biz әйтә алабыз, бу кыз белән җегет хәзер инде ир белән хатын булдылар дип. Аларны котлый алабыз. Аннан ахырда никах хутбасы укыла. Никах хутбасы уку ул сөннәт. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи укыйдыр иде. Аны икенче төрле никах вагазы дип әйтәләр инде. Шул никах хутбасы укылганнан соң без яшьләребезне тәбрикләп аларга шуна күрә бер әгәр дә бер китап бирәсең монда, Коръән, бер бүләк бирәсең инде, барыбер аларга барыбер. Бездә шундый гадәт бар. Хөрмәтле Хызыр ТВ каналын караучы, яраткан тамашачыларыбыз, бүген студияда без ике Сәләхова әйткәнемчә, кунагыбыз Эльмира Сәләхова һәм мин Резида Сәләхова. Сөйләшүебезне дәвам итеп, шундый сорау бирәсе килә. Менә хәзер соңгы вакытта яшьләребез менә никах үткәрәбез дә, янда туйны әти-әниләр белән генә үткәреп алабыз да, туйга әрәм итәсе акчаны ялга барып әрәм итәбез диләр инде, ялга китәбез диләр. Бу тамадаларга алып баручыларга кыенлык китермиме? Заказлар азаймы моннан? Соңгы елларда ничегрәк? Юк, заказлар азаймый, кеше бит күп дөньяда. Һәм каушалар. Ләкин менә шәхсән үз фикеремне белдергән очракта мин бу әйбергә каршы. Кеше үз тормышында бер генә тапкыр булса да кияүгә чыгарга тиеш бит инде. Һәм инде ул туй мәҗлесе узарга тиеш дип уйлыйм мин. Ничек инде туй күлмәге дә кирәк. Никах ул айрым инде, туй айрым. Анда йолалар да башка, анда традициялар да башка, аның узу нидә башка бит инде. Шуңа күрә. Аннан соң безгә әти-әниләр аңлаттылар инде. Бу сезнең өчен түгел, бу ике як туганнарны таныштыру өчен кирәк бу туй дип. Таныштыру өчен дә аннары бәйрәм безнең туйда да менә бер туганыбыз әйтте. Безгә бәйрәм ясаганыгыз өчен рәхмәт дип. Ул инде теге туганнарга да бәйрәм. Белмим, мин ялга ул һәр вакыт барырга була, бер кайчан да соң түгел, туйны мин уздырырга кирәк дип саныйм. Бу фикер белән килешмим, менә яшьләргә дә әйтәсе килә. Андый фикердә булмасыннар иде. Теге тамадаларга эш булмаганнан түгел, үзләре өчен әйтәм. Ул бит инде яшьлек гомерлек истәлек бит инде. Ул бит инде туй ул истәлек, ул кунаклар күңелендә дә, алар күңел сандыгында да саклана. Шул ук парлар үзләре, әти-әниләр өчен дә ничек инде баланы үстереп, аның туйын уздырасы килә бит инде. Тип кудагый булып утырасы килә. Кудагый булып, ул бит инде кешеләр арасында да бер төрле горурлык хисләре дә уята. Кирәк, туй кирәк. Кияү, кәләш, кыз, егет ничә яшьтә гаиләле булырга тиеш дип саныйсыз? Ой, бу сорауны хәзер мин әйтсәм, мине белгән кешеләр әйтер инде, үзеңнең гамәлең каршы килә бит фикериңә дип. Так. Ләкин шуңа карамасам, мин үзем 30 яшьтә генә кияүгә чыктым, бөтен нәрсәне булдыргач кына, аягымда нык басып торган хатын-кыз буларак кияүгә чыктым. Һәм бу бик зур ялгышлык дип саныйм мин моны. Чөнки хатын-кызның урыны гаиләдә, мин моны хәзер аңладым инде, 30дан соң. Беренчедән хатын-кызның урыны гаиләдә, ул иртә кияүгә чыкса, баланы сәламәт чакта, көчле чакта үстереп каласың. Менә инде мин тормыш, карьера корып, кайдадыр яллар итеп, дөнья күреп, сәяхәт итеп йөргән вакытта минем дуслар балаларын үстерделәр дә, хәзер алар шулай йөри. Мин менә минем улыма 3 яшь ярым, мин кичкенә улымны үстерәм. Барыбер да уже бу яшьтә бала үстерү авыррак. Сәламәтлектә бүтән уже сабырлыклар да җитеп бетми. Шуңа күрә әлбәттә, әле хатын-кыз гына түгел, иратта. Вообще парлар иртә өйләнешергә тиеш. Хатын-кыз өчен 20 яшь дип саныйм мин, ират өчен 23-25тән дә калырга тиеш түгел. Хатын-кыз 20дә бит әле студент балакай гына була. Булсын, студент булсын, баласын да шул вакытта тапсын, ничектер менә әти-әниләр ярдәм итә бит инде, барыбер баланы үстерешәсең.
Барыбер да миңа калса, мөмкин, мәсәлән, 30 яшьләргә җиткәч, тагын бала табырга, уже икенче төрле диләр бит инде ул яшьтә. Өченчесен я дүртенчесен ул вакытта. Я икенчесен дә мөмкин әле. Но беренче баланы табырга кирәк хатын-кызга 25 яшькә хәтле дип саныйм мин. Аннары шул ягда бар. Үзең гаиләне, теге гаилә кавышкач, ир белән хатын кавышканнан соң, бит инде бергә бөтен әйберне булдыра башлар, бергә эшлиләр. Хәзерге яшьләр арасында менә бу аеруча да бик киң таралган бит инде. Бергә эшлиләр, бер казнага акчаны алып кайталар, бергә үсәләр, шәхес буларак та бергә үсәләр, материаль яктан да бергә үсәләр. Менә иң кулайы. Үзең ярыйла сиңа үзең шикелле ират очраса, яисә хатын-кыз. Мәсәлән, хатын-кызның бөтен нәрсәсе булып, ират әз генә түбән булса, ул уже бик авыр инде. Минем шундый бер танышым бар. Аның ире дә фатирлы иде, хатын-кыз да фатирлы иде. Менә алар тоттылар да, 2 квартираны ничектер теге күз алдынан юк иттеләр. Ул ничектер, или ул съемга бирделәр миндә алар аны. Икесе менә чыгып киттеләр дә, ипотекага фатир алдылар да, кашыктан башлап бөтен әйберне бергә җыйдылар. Менә андый парлар да бар бит. Шуңа күрә ничектер теге тигезсезлек булмасын өчен, Андый очракта кадерлерәк тә. Кадерлерәк. Ул бит инде шундый әйбер, теге материаль байлык. Синеке, минеке ди башлыйсың. Булай бергә тупласаң, безнеке дисең. Без дигән сүз беренче гаиләдә без дигән сүз булырга тиеш инде ул. Мин син дигән сүз түгел. Менә хәзер бит инде 16 ел стаж бар дисез, 16 ел тәҗрибә бар дисез, никахлар, мәҗлесләр оештыруда. Бөтен бәйрәмдә бер үк төслегә әйләнмим ул. Юк, бөтен бәйрәмдә бер төслегә әйләнми, чөнки әйтәм бит, ул теге еллардагы туйлар ул инде башка төрлерәк. Хәзер инде заман белән даже ритмга җитешеп булмый, үзгәреп. Узган елгы туйлар быел бүтән төрле яңалыклар керә бит инде. Хәзер бик матур сүз бар бит инде. Теге лекцияларга йөриләр, тамадалар, нидер яңа уеннар, кемдер үз белгечлегеннән чыгып, тәҗрибәсеннән чыгып өйрәтә бит инде. Шуңа күрә монда инде берничек тә туйлар узган елгысы белән быелгысы охшаш була алмый, инде 15-16 ел элек узган туйлар алар бөтенләй башка төрле бит инде. Аларга хәзер фотоларга, видеоларга карасаң, кызык та булып китә хәтта. Ретро. Шуңа күрә бер төрле булып бетәлми Резида, чөнки һәрвакыт тамада кеше быелгы туйлар дисез. Быелгы туйлар, мәсәлән, ничә айна ничә туй үткәрәсез? Җомга, шимбә сайын үткәрсәгез, 8 туй була бер айга. Ну, ул инде теге 8дә булырга мөмкин, 6да, 4дә булырга мөмкин. Ансы инде менә мәсәлән, сентябрь туйлары бөтенесе бер үк дип әйтәм инде. Кебек тоелмыймы? Менә алар шулай да төрле шәхескә, төрлечә якын килгәч, башкача буламы? Кем өйләнешә, нинди дәрәҗәдәге кешеләр өйләнешә. Менә төп йолалар ансы саклана, дип әйтәсе килә. Алар югалмый, алар бер төрле бара. Инде менә бу алып бару үзенчәлеге бераз үзгәрәк булырга мөмкин. Ансы инде парлардан чыгып, кунаклардан чыгып. Ниндидер канатлы сүзләр бар, каладыр инде сездә. Шуңа әйтәм, шул канатлы сүзләр кала. Аңлашылды. Менә әйттегез бит инде 15 яшьлек кызда үсеп килә дисез. Сезнең никахтан соң туган. Шулай танучылар күпме? Ой, исәнмесез, сез бит безнең никахна барган идегез. Танучылар күп инде, мин алып барган парлар әлбәттә мине онытмыйлар. Без инде аралашып торабыз. Сез аларны таныйсызмы барсында? Таныйм, күбесен таныйм, но бер 12 ел элекләрен танымаска да мөмкин инде. Но күбесен таныйм, аннары мине инде күбрәк алып баручы буларак түгелдер мөгаен. Мине 16 еллык тәҗрибәм булуына карамаса, мине журналист буларак күбрәк таныйлар. Алып баручы буларак инде менә шул үз парларым әлбәттә таныйлар инде. Алар белән аралашып торам, мин әйтәм бит, алар белән һәрвакыт элемтәдә. Журналистика дигәннән сез бүген дә журналистика өлкәсендә хезмәт куясызмы, әллә сез инде аннан Менә мин төгәл 15 ел булгач, мин журналистикадан киттем. Ләкин минем журналист буларак югаласым килми. Мин хәзер дә үзем элек эшләгән Ирек мәйданы газетасында язгалап торам. Мин хәзер эшлим Мәдәният министрлыгының республика традицион мәдәниятне үстерү үзәгендә мөхәррир булып. Алайса без сезнең белән бер өлкәдә Мәдәният министрлыгына буйсынабыз дияргә кирәк. Аңлашылды. Хатын-кыз өчен тормышта иң мөһиме шулай да гаилә дисез инде. Әлбәттә гаилә. Димәк, хатын-кыз татар гаиләсендә гомумән эшләргә тиеш түгелме? Сез бит менә җигелеп тартасыз тормышны, җигелеп эшлисез. Тартам, юк, мин инде әлбәттә мин инде интервьюлар вакытында гел шулай дип әйтәм. Хатын-кызга әзердә, гаиләдә бала кочаклап утырыр өчен ул бик акыллы, бик булдыклы егеткә килгәчәргә тиеш. Ләкин кызганычка каршы безнең тормыш шартларында андый иратлар бик аз. Шуңа күрә хатын-кыз җигелеп тарта, бу инде бәлки чарасызлыктандыр, бәлки шулай күнегелгәндер инде.
Шулай да бит күбесе хатын-кыздан тора диләр. Менә үзеңне көчсезрәк итеп кыланырга кушалар ир-ат алдында. Ничек Бездән торадыр. Юк, ул бит шир китә, гадәт кала диләр. Ул кеше үзгәрми дигән әйбер белән мин бик 100% килешәм. Кеше үзгәрми. Менә мәсәлән, минем дә үземне үзгәртәсе килгән вакытлар була. Ул ниндидер бер мизгел булып торырга мөмкин, ләкин барыбер шул холык фигылеңә әйләнеп кайтасың. Чөнки син тумыштан шундый булып туган. Аңлашылды. Ут булып туган хатын-кыз ул берничек тә тыйнак кына, тыныч кына утыра алмый инде. Суга җиргә әйләнә алмый инде. Ут булып кала. Ут булып кала инде ул. Аңлашылды. Яраклашырга гына мөмкиндер кешенең холкына. Аны үзгәртеп булмый. Бары тик ир-атның кызулыгына хатын-кыз яраклаша, хатын-кызның булдыклылыгына, мәсәлән, ир-ат яраклаша, яисә инде андый парлар аерылырга да мөмкин инде. Тормыш корганда иң яхшы киңәш, нинди киңәш бирер идегез яшьләргә? Мин һәрвакыт туйларда, никахларда шулай дип әйтәм. Гаилә кору өчен яратырга кирәк. Шул гаиләне саклап калу өчен сабырлык һәм гафу итә белергә кирәк. Яшьләргә иң матур теләк кайсы? Иң матур теләк никахыгыз гомерле, гомерегез бәхетле булсын дип телим. Чөнки никах ул Аллаһ Тәгалә каршында укыла торган эш дип әйтик инде. Шуңа күрә беренче урында никах, аннан соң туй. Шуңа күрә мин никах дип әйтәм инде. Никах алданрак бара. Һәм мәҗлесләрдә һәрвакыт никах турында, никах мәҗлесләрендә никах турында күбрәк сөйлим. Аның асылы, аның үзенчәлекләре турында. Сез буларны инде каян белеп өйрәндегез? Махсус өйрәндегезме? Юк, хәзрәтләрдән интервьюлар алган вакытта дини тема. Журналистика ярдәм итә. Журналистика ярдәм итә. Аңлашылды. Ну, барыбер дә әзерләнеп барам. Никах мәҗлесе ул бик җитди, бик катлаулы, анда белеп сөйләргә кирәк. Анда әзрәк теге дукынландыргыч дип әйтәсем килә инде алып барганда. Ялгышлыкны гафу итеп булмый бит, ялгыш сүз ычкындырырга ярамый бит инде шуңа күрә. Шушы 16 ел эчендә аеруча истә калган туйлар бармы, Илмир ханым? Аеруча истә калган туйларым бар. Мин 2006 елда барган идем Төркиягә, Истанбул шәһәренә туйга бардым. Кунак буларак алып баручы буларак түгел. Менә анда безнең бит инде Татарстан туйларында, Башкортстан туй, безнең якларда дип әйтәйин, Рәсәйдә 150-200дән артык кеше чакырмыйлар. Менә анда 500 кунак бәйрәм иттеләр. Бу нинди бинада соң бу? Һәм бу шундый зур бина. Һәм инде безнең Татарстан кызы кияүгә чыкты төрек егетенә. Аның әти-әниләре инде мин ул вакытта туйлар алып баргач инде әйдәгез әле барыгыз дип инде алып бардылар. Туй инде төрек телендә барды. Без инде теге тәрҗемәче ярдәмендә татарча сөйләдек инде. Үзебезнең теләкләребезне җиткердек. Менә анда безнең туйлардан аермалы буларак шуңа игътибар иттем. Анда кунакларны бик ашату каралмаган. Анда чәй яисә сок дип әле сок һәм бер кисәк пирожный. Менә шуның белән 6 сәгать буе кунак бийләр, анда бийләр. Һәм инде миңа шунысы бик шундый гаҗәп тоелды. Менә кәләш белән кияүне котларга тезелешеп басалар чиратка, бер якка хатын-кызлар, бер якка ир-атлар. Һәм инде алар алтын белән кәләшне алтынга күмәләр инде. Беләзекләр, муенсалар, менә шундый. Димәк, аларда акча бүләк итү каралмаган. Акча бүләк итү юк, анда алтын бүләк итәләр. Ул бәяләр белән, безнең бәя белән чагыштырып әйткәндә, ул вакытта 12 ел элек бит инде 70 меңлек алтын биргәннәр иде кәләшкә. Ул вакыт белән чагыштырганда дип әйтәм инде. Анда теге зур алтыннар, кичкенә алтыннар да булырга мөмкин. Аннары мин уздырдым Гарәп әмирлекләрендә яшәүче Исмәгыйль Шәңгәрәевнең кызының туен. Ул булды Чаллы шәһәрендә. Менә анда шулай ук күп масса кунак катнашканы белән истә калган 250 кунак шулай катнашты. Һәм тагын бер туй күк Балташ якларында уздырга дим шулай 200 кунак белән. Ну менә бу Гарәп әмирлекләре туе минем күңелемдә нәрсәсе белән истә калды. Анда республиканың бөтен җитәкчеләре җыелган иде. Анда бер 50-70 бала гына иде. Исмәгыйль әфәнденең ул вакытта 7 бала иде, менә хәзер 11 бит инде. Аннары теге ничектер кәләшнең бик яшь булып, аның кызына 16 гына яшь иде. Менә шул истә калган, шулай ничектер гарәп стилендә киенешләре истә калган. Менә шундый туйлар бар инде истә кала торган. Аның кияүе татар кешесе. Кияүе Чаллы шәһәреннән
данлыклы көрәшчеләр Хамидуллиннар нәселе егете Розалин Хәрия дигән парлар. Мин үземнең парларның исемнәрен дә хәтерлим яхшы. Илмира ханым, шулай да тәҗрибә зур булса да югалып калган чаклар буладыр, шулай бит. Менә мин нәрсә дип дәвам итим икән дип фикер килмәгән чаклар башка. Фикер килмәгән чаклар була. Мин уйлыйм, аны залда утырган кунаклар белән бәйледер дип. Ниндидер бер энергетика була, мәсәлән, синең җөмләләр шыктым аркылы күпер булырга мөмкин. Түзүксез фикерне әйтеп булмый, менә тел бәйләнә дияр бит. Менә шундый вакытлар була. Каты күзле кеше Әйе, утыра каты микән күзле инде? кеше, бәлки сокланып карыйдыр ул, бәлки яратмыйча. Анда бит инде син берәү кунаклар күп бит инде, йөзләгән кунак. Аның ике күздән 200 күз. Кая аның хәтлене хәл киткән чакларда була инде менә мәҗлестән соң кайтып. Аннары була шундый мәҗлесләр менә җырлап уза. Ул шундый, белмим, кешесенә карыймы ул. Гади кешеләр белән узган мәҗлесләр чыннан да җырлап уза. Әгәр дә инде анда берәр түрә яисә теге катлаулырак кунак утыра икән, анда инде үзең дә дулкынланасың. Аңа ярарга тырышып, аннары менә шундый моментларда инде теге тел бәйләнгән, югалып калган очраклар була. Ләкин тәҗрибә үзенекен итә, ничектер кирип китәсең, алып барасың, бәйләнеп китә, җайланып китә дип әйтәм. Әйе, менә хәл киткән чакларда була дисез, андый бердән ничек котыласыз? Эшкеренәсезме? Бер кайчан да эшкерелгәнем юк, эшкеренгәнем юк. Ләкин менә мин уйлыйм, эшкерүчеләргә йөрергә кирәктер дип, күз яше белән күбрәк чыгып китәмесең инде ул ничектер. Кайткач инде юынырга тырышам, инде юынам, инде һәрвакыт теге чәч тылымнары аша энергия уза дип әйтәләр бит инде. Шуңа күрә чәчне беренче чиратта тәнне юасың бит инде. Менә эшкерелергә кирәктер инде, ул турыда уйлаганым юк. Күз яше аша чыгу дигәнне аңлап бетә Гел алмадым. җылый торган чыр булып ала минем, мәсәлән. Менә җылыйсы килә, просто җылыйсы килә. Сәбәп тә юк. Сәбәп тә юк, җылыйсы килә. Күңел тула, мәсәлән, күңел тула, җылыйсы килә. Менә андый Шул вакытта чистарну процессы бар адыр. шул теге кешенең күз тию дер-дер дип уйлыйм инде мин аны. Бәлки. Ярый, бик зур рәхмәт сезгә, Илмира ханым. Бүген килгәнегез өчен, позитивыгыз өчен, уңай энергетикагыз өчен сезнең белән бик күңелле булды. Тамашачыларыбызга да кызыклы булыр дип өметләнәбез. Рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт, чакыруыгызга. Менә беренче башланып киткән эшегездә зурдан-зур уңышлар телим. Бу тапшыруның гомере озын булсын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт, иҗатыгызда уңышлар сезгә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта журналист, мөхәррир, никахлар, туйлар, мәҗлесләр алып баручысы, 16 ел тәҗрибәсе булган алып баручы Эльмира Саляхова булды. Рәхмәт сезгә, исән-сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр, хөрмәтле тамашачылар.